إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә изге китабында пәйгамбәребезне галәмнәргә рәхмәт буларак иңдерелде дип әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин". Эй Мөхәммәд, без сине галәмнәргә бары тик рәхмәт китерсен өчен, бүләк булсын өчен, рәхәтлек китерер өчен генә сине җибәрдек, иңдердек дип әйтә. Һәм шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ илчесенең тормышына күз салсак, аның нәкъ шундый булганлыгын, рәхимле һәм мәрхәмәтле булганлыгын күрербез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм пәйгамбәребезнең яхшы мөгамәләсе, пәйгамбәребезнең мәрхәмәтлелеге ул үзе кебек зур кешеләргә, ирләргә һәм хатыннарга гына түгел, ул хәтта яшь балаларга да үтә мәрхәмәтле булды. Балаларга, кешеләргә генә түгел, хәтта хайваннарга да аның мәрхәмәтлелеге тиде, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм кайсы бер вакытларда кичкенә балалар, әгәр дә нинди дә булса сәбәп белән кайгырып, елап утырсалар, пәйгамбәребез алар янына килеп, аларның күңелләрен күрә иде, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бер хадистә килә, бер вакытны пәйгамбәребез хәтта кеше түгел, хайван, дия янына килгәч, Аллаһ Тәгалә фәрештәләр аша шушы диянең нәрсәдән ыңгырашканлыгын, нәрсәдән авыру, иза чиккәнлеген пәйгамбәребезгә белгертәләр. Һәм шунда пәйгамбәребез әйтә: "Кем бу диянең хуҗасы?" ди. Кем моның хуҗасы дигәч, кешене чакырып китерәләр. Һәм шунда: "Синең дияң зарлана" ди. "Күп эшләтә, ашатмый" дип зарлана дип әйтте пәйгамбәребез. Һәм шулай ук Аллаһ илчесе кешеләрнең хакларын гына түгел, хәтта хайваннарның да хакларын үтәргә ашыкты, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук хадисләрнең берсендә килә, бер вакытны пәйгамбәребез янына гариб булган кеше, акылына зәгыйф булган кеше килә дә, пәйгамбәребезнең кулыннан тотып алып, аны каядыр алып бармакчы була. Һәм пәйгамбәребез: "Китәле моннан, мишәт итмә әле" дип, аны кире какмый, мөхтәрәм җәмәгать. Теге гариб кеше кулын җибәргәнчегә хәтлек аның артыннан Мәдинә урамнары буенча ияреп йөри, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез хәтта андый кешеләргә дә мәрхәмәтле булды. Шулай ук пәйгамбәребезнең холкы иң камил холкыннан, иң камил холыклардан булды. Аллаһ Тәгалә Калам сүрәсендә әйтә: "Ва иннака лa'ала хулуқин азим". Эй Мөхәммәд, син югары күркәм холыкка ия булдың дип әйтте. Һәм ул чыннан да шулай. Пәйгамбәребез илче булганчыга хәтлек, аңа пәйгамбәрлек килгәнчыга хәтлек, аны якташлары, тирә ягындагы булган кешеләре әмин дип атадылар.
ягъни ышанычлы, ныклы кеше, доверенный кеше, ул бер кашан да сүзен бозмый. Әгәр дә бурычка бирсәң, бурычны кайтара. Әйбер сакларга бирсәң, яки сиреңне бирсәң, ул бер кашан да аны шишмәячәк дип кешеләр аны белделәр. Пәйгамбәребез үз гомеренә бер тапкыр да урламады. Пәйгамбәребез үз гомеренә бер тапкыр да хәмер эчмәде. Һәм бер кашан да гаиләсенә, хатыннарына, балаларына кулларын күтәрмәде, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм үзе дә хадистә булай дип әйтә: "Дөрестлектә мин кешеләрдәге булган холыкларын тагын да күркәмрәк кылыр өчен һәм тагын да камилләштерер өчен җибәрелдем", дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям мәрхәмәтлелеге мөэминнәргә, мөселманнарга гына түгел, хәтта аның душманнарына да, аның көндәшләренә дә пәйгамбәребезнең мәрхәмәтлелеге тия. Һәм пәйгамбәребез Мәккәдә яшәгәндә Таиф шәһәренә Әбу Бәкр белән бара. Аларны хаклыкка чакыра, бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга чакыра. Әмма ләкин Таиф халкы нәрсә эшли? Аны ташлар белән атып куалар. Һәм пәйгамбәребез бик мәсхәрәләнгән хәлдә була, бик авыр хәлдә була, кыен хәлдә була. Һәм кайтып барганда аңа фәрештә очрый һәм әйтә: "Эй Мөхәммәд", дип әйтә. "Телисеңме ди, мин шушы шәһәр өстенә тауларны яудырам", дип әйтә. "Ташларны яудырам, юкка чыгарам", дип әйтә. Һәм шунда пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? "Әйе, битер, юкка чыгар. Алар мине мәсхәрәделәр, алар мине кудылар", дип әйттеме? Юк, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез нәрсә ди? "Калдыр аларны", ди. Бәлки аларның нәселләреннән Аллаһка ышанучы, аңа гыйбадәт кылучы, Аллаһны берләүчеләр чыгырлар", дип әйтте Аллаһ илчесе. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребезгә Мәккәдә яшәгәндә 13 ел буена зыян китергән, аны 13 ел буена әзерлекләгән, аңа 13 ел буена аңа төрле ялалар яккан кешеләр пәйгамбәребезне Мәдинәгә күчеп китергә мәҗбүр иттеләр. Мәдинәгә күчкәннән соң да 2-3 тапкыр сугыш белән килделәр. Аларга гаскәр белән Мөхәммәдне бетерәбез, Мәдинәне бетерәбез, мөэминнәрне бетерәбез дип сугыш игълан итеп килделәр, мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә мөселманнарны югары кылды. Һәм нәрсә эшләделәр? 10 мең гаскәр белән пәйгамбәрбез Мәккәгә килде. Һәм Мәккәгә кергәч, ул Мәккә халкына нәрсә дип әйтте? "Эй кешеләр, эй халык, я ма'шарал Курайш, эй Курайш кабиләсе, мин сезнең белән нәрсә эшләрмен дип уйлыйсыз", дип әйтә. "Мин сезнең белән ничек итеп үчемне аламмы, кайтараммы, мин сезне хәзер тармар итәмме, бөтенегезне кырып бетерәмме", дип әйтте пәйгамбәребез. "Юк", ди. "Нәрсә эшләрмен сезнең белән" дип сорагач, алардан дип әйттеләр: "Син безнең белән яхшылык эшләрсең. Син затлы кеше, затлы туганыбыз һәм затлы туганыбызның улы", дип җавап кайтардылар. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аларга: "Барыгыз, сез барыгыз да ирекле, вы все свободны", дип аларны кайтарып җибәрә. Аларга берәйбер дә эшләтми, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай итеп Аллаһ Тәгаләнең илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд аның рәхимлелеге, аның шәфкатьлелеге хәтта Мәккә халкына да тиде. Һәм шуңа күрә, әгәр дә сираны ачып карасагыз, пәйгамбәребезнең тарихын укып карасагыз, Мәккә сугышы дип түгел, Мәккә ачылышы дип әйтәләр. Чөнки анда кан кыйлмаган, чөнки анда сугышы нәрсәләр булмаган. Һәм пәйгамбәребез нәрсә? Бүтән кешеләрне азат кылды, ирекле кылды. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребезнең бөеклеге хакында, пәйгамбәребезнең югары дәрәҗәдәге шәхес булуы хакында мөселманнар гына түгел, башка дин вәкилләре дә шаһадат китерәләр. Башка дин вәкилләре яки бөтенләй динсез булган кешеләр дә аның бөеклелеген кабул итәләр. Һәм шулай ук, мәсәлән, танылган француз язучысы, историк Альфонс Ламартин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям турында булай ди: "Яңа тарихта Мөхәммәд белән чагыштырырлык берәр бөек шәхес бармы соң тагын", дип әйтә. Юк, әлбәттә. Иң бөек шәхес Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук танылган бер астрофизик, язучы Майкл Харт, ул үзенең китабында тарихта бөек булган, иң зур, иң бөек булган 100 кеше дигән китабында
пайгамбарыбызны беренче урынга куя, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук Бернард Шоу, танылган язучы, романист, романнар авторы, ул да Мөхәммәд җиргә баскан кешеләр арасында иң күркәме, иң хәерле кеше иде дип әйтә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә, шулай булгач, пайгамбарыбызның бөеклеге Аллаһ Тәгаләнең аятлары белән, аның өммәте, аның сахабалары белән исбатлана. Һәм шулай ук алай гына түгел, хәтта динебездән ерак булган кешеләр белән дә таныла. Һәм шуның әйтеп узарга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, җир өстенә нинди генә пайгамбар килмәсен, нинди генә илче булмасын, ул һәр вакыт аның булды көндәшләре, аның булды дошманнары. Пайгамбарларны көлеп, аларны мыскыллап, аларга байтак зыян китерүче кешеләр бик күп булды. Аллаһ Тәгалә Хиҗр сүрәсендә былай дип әйтә: "Ва ма я'тихим мин расулин илля кану биһи ястахзиун." Сиңа кадәр яшәгән халыклар арасында нинди генә илче килмәсен, халкы аны мыскыллады ди. Халкы аннан көлде дип әйтә. Ләкин бу пайгамбарларга бераз зыян иттеме? Ахыр чиктә аларның дәгъватлары, аларның шушы хаклыклары биттеме? Юк, әлбәттә. Һәм пайгамбарлар, илчеләр һәр вакыт Аллаһ ярдәмендә булдылар. Һәм пайгамбарыбыз да саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдә яшәгәндә аның туган дядясы Әбу Ләһәб аны көлеп, мыскыллап, сихерче, акылдан язган, хушыннан язган, һәм инде ялганчы дип шушындый сүзләр таратты, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы пайгамбарыбызны һәм аннан соң булган бөтен өммәтен шушы аятлары белән тынычландыра. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна кафайнакал мустахзиин." Без ди сине мыскыллаучылардан үзебез сакларбыз дип әйтә. Димәк, тарихка күз салсак, пайгамбарыбыздан мыскыллаган, пайгамбарыбыздан көлгән кешеләр булган. Алар бар һәм алар булачак. Һәм һәммәбез дә белергә тиешбез. Бу дөнья гаделлек урыны, үч кайтару, хисап алу урыны түгел. Әгәр дә кешелек тарихына карасаң, ничәмә кеше кайсы бер вакыт миллионлаган кешенең гомере өзелүенә сәбәпче була. Ничәмә кеше башкаларны суеп, канга батырып, төрле маньяклар, төрле үтерүчләр була. Ничәмә кеше башкаларның малларына кирип, рәнҗетеп, аларның хакын алып, талап, урлап яшәүчеләр, байып яшәүчеләр була. Һәм Гитлер, һәм аңа ошаган башка төрле диктаторлар, төрле маньяклар, алар һәммәсе бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә дип әйтә? "Ва ла тахсабанна Аллаһа гафилан амма яъмалу залимун, иннама юаххируһум лияумин ташхасу фиһи ал-абсар." Бер кашанда ди, Аллаһ Тәгалә залимнәрнең нәрсә эшләгәнлекләрен белми дип һич тә уйлама дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һич тә уйлама, дөрестлектә Аллаһ аларны күз карашлары белән куркуларыннан текәлеп караячак, көнгә кадәр кичерә дип әйтә. Һәм шуңа күрә бу дөньяда алар җәзаларын алмасалар да, бу дөньяда алар белән хисап кылмасалар да, бу дөньяда рәхәтләнеп, гомер итеп, үз картлыкларында вафат булсалар да, кыямәт көне килеп җитәчәк. Һәм кыямәт көнендә һәрбер кеше һәр сүзе өчен, һәр гамәле өчен, һәр тиене өчен, сумы өчен Аллаһ каршында җавап тотачак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә пайгамбарыбызга да, һәм аның сахабаларына да, һәм өммәтенә залимнәр инде буш килеш калдылар, аларга хисап бирелмәде дип, һич тә уйламагыз, һич тә нитмәгез дип, пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямны исемен пешратучылар, аны мыскыллаучылар, аларга кыямәт көнендә һичшиксез җавап кайтарылыр. Уважаемые братья, как вы поняли, эта хутба была посвящена защите чести посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И защита чести посланника Аллаха является обязанностью каждого верующего. Аллах в Коране в суре Худжурат говорит: «Я айюхалладина аману, ля тарфау асватакум фаука саутин наби». О те, которые уверовали, не поднимайте своего голоса выше, чем голос пророка. «Валя таджхару лаху билкаули, каджахри ба'дикум ли ба'д».
И не зовите его так, как вы обращаетесь друг к другу. Не называйте его «О, Мухаммад», не называйте его по имени, да, а возвеличивайте его. Обращайтесь к нему почтительно и уважительно. Но если вы поступите иначе, если вы не будете его уважать, если вы будете перепираться с ним, если вы будете свои голоса повышать над его голосом и будете звать его как своего друга, как своего соседа, да, тогда, быть может, ваши дела станут тщетными, исчезнут, и все ваши дела сотрутся в порошок, и вы даже об этом сами можете не узнать. И поэтому часть нашей веры в пророка, саллаллаху алейхи вассалям, заключает в себе то, что мы должны уважительно и почтительно относиться к посланнику Аллаха. Тот мусульманин, Аллах сахласан, да, пусть Аллах упасет нас от этого, который плохо отзывается о пророке, он ходит на очень тонкой грани, и он может попасть в пропасть неверия. Итак, уважаемые братья, а что же мы должны делать? Каким образом мы должны реагировать на современные вызовы? Как мы должны защищать честь пророка, саллаллаху алейхи вассалям? И в первую очередь, уважаемые братья, я хочу сказать то, что мы должны защищать честь посланника Аллаха, применяя на себе, на своей жизни, на своих близких пример посланника Аллаха, саллаллаху алейхи, читая его жизнеописание, читая, каким он был, какие поступки он совершал. И, к сожалению, до сих пор мне очень больно, когда я слышу человека, который молится, который приходит в мечеть, который совершает намаз уже 5 лет, 10 лет или даже больше, не прочитал ничего о жизни посланника Аллаха, не узнал ничего о самом любимом создании Аллаху, не узнал ничего, что говорит пророк, который донес до него религию. И это очень печально. И также каждый раз, когда мы на машине кого-то подрезаем, каждый раз, когда мы применяем насилие к своей жене, к своим детям, каждый раз, когда мы на улице с кем-то ссоримся и с кем-то скандалим, это не пример пророка. Мы его не выполняем на своих деяниях. И люди, которые нас окружают, они будут думать, что? Что это Камиль так поступил плохо, что это Юсуф так поступил плохо, или Салимджан какой-нибудь так поступил плохо. Они будут говорить, это мусульманин, бородатый, это мусульманка в платке укутанная, она так поступила плохо. И поэтому, если мы не будем примерять пример посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, на себе, все будут судить нас по нашим ошибкам всех остальных наших братьев и наших сестер. И поэтому нужно понимать, что мы должны на личном примере показывать пример великого нрава посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И также хочу сказать несколько слов по поводу событий во Франции. Неудивительно, что во Франции творится такая ахинея, что каждый человек может заявлять и публично топтать те ценности, которые разделяют на сегодняшний день больше миллиарда людей. На сегодняшний день в Европе самая безбожная страна – это Франция. Официальная статистика, вот только перед намазом специально еще раз проверил, больше половины населения Франции не относят к себе никакой религии. Они не считают себя верующими. Кто-то из них может быть атеист, кто-то из них может быть агностик, но они считают себя неверующими. И поэтому тот человек, который поехал во Францию, он должен понимать, куда он приехал. Это не Саудовская Аравия, где на законодательном уровне будут пресекаться любые возможности, любые попытки очернения религии или имени пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Это не Пакистан, где там могут спокойно посадить в тюрьму за то, что ты плохо отзываешься о пророке. Это не Кавказ, где традициями местного общества подобные вещи на корню сразу останавливаются. И никто даже не наберется смелости сказать что-либо против пророка или иных. И поэтому, когда человек выбирает, где вкусно поесть и где хорошо пожить, он должен понимать, куда он едет и в какую страну. И также нужно сказать то, что любой мусульманин, который находится в меньшинстве, их мало в обществе, да, если сравнивать статистические данные, любой мусульманин, который находится в меньшинстве в каком-либо государстве, он должен понимать, что его любое слово, его любое дело
имеет последствия для него самого и для всех его единоверцев, которые его окружают. Потому что тот самый эффект, который после его слов или после его действий, он отзывается на всех его близких. И поэтому нужно помнить. И тот подросток, который совершил ужасный поступок, он думал, что он защищает честь пророка. Он думал, что он совершает хорошее, правильное действие. А что в итоге получилось? В итоге на протяжении 4 часов в больших городах Франции открыто демонстрировались карикатуры посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Разве он этого хотел? Разве он к этому стремился? И в Европе именно из-за этого началась антиисламская истерия. Начали проталкивать какие-то сомнительные законопроекты, которые были призваны для того, чтобы задушить свободу вероисповедания, да? И которые призваны ужесточить свободу верования. Разве это нужно было? Разве к этому стремились? И вообще в исламе любые наказания, финансовые, материальные, телесные наказания, это все совершает только лишь правитель. Это все совершает только лишь глава государства. Это прерогатива. Если каждый из людей, каждый из простолюда начнет требовать и начнет судить на том, как он считает правильным, тогда что случится? Тогда случится анархия, хаос случится. Каждый будет считать себя правым и забирать то, что он считает, по его мнению, по праву. А это на самом деле является очень большой бедой. И поэтому в книгах фикха, по шариату, да, если вы откроете страницы, главы, наказания, вы увидите, что там говорят, что этим занимается правитель, самый верховный руководящий в каком-либо государстве. И простой человек, простой мусульманин не должен к этому относиться, потому что это его не касается. Это его не касается. И поэтому, когда мы видим подобные очернения нашей религии, когда мы видим и слышим, как запятнают честь пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы должны действовать мудро, умно и должны действовать в рамках местного законодательства, если мы не хотим, чтобы потом случился очень большой вред для всех нас окружающих. И поэтому, альхамдулилля, на сегодняшний день есть для этого очень хорошая возможность. Можно писать в различные СМИ, писать умно, писать правильно, грамотно. Можно обращаться в различные надзорные органы. Можно жаловаться, писать жалобы, да? Можно своим примером окружающим нас соседям, знакомым, близким показывать, каким должен быть именно мусульманин. И каким именно был его пророк. И поэтому, уважаемые братья, мы должны именно вот подобным образом отстаивать честь пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и защищать наши религиозные ценности. Но для этого, конечно, нужно будет учиться. Нужно будет грамотно излагать свои мысли. Нужно будет грамотно изъясняться и писать. Если там кто-то написал жалобу, в которой допустил 500 ошибок, да, и наверняка его всерьез не воспримут. И поэтому, конечно же, сила – это проще. Это самое простое, что может человек. Недаром у нас в народе говорили, что сила есть, ума не надо. И поэтому помните, уважаемые братья, мы должны переживать, испытывать в сердце ненависть к тому, что происходит из оскорблений пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. И мы должны стремиться защищать дозволенными способами честь пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и действовать в рамках закона. Потому что зло, оно не должно порождать зло. И если кто-то действует на уровне животных и поступает грязно, то мусульманин не должен идти на подобные провокации. Не должен дать себя спровоцировать на совершение какого-либо плохого поступка. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Валя тахун ман ханак». И не относись вероломно, не предавай того, кто предал тебя. И поэтому, уважаемые братья, пусть Аллах субханаху ва тааля простит нам наши прегрешения, пусть Аллах дарует нам мудрость, знание и решительность, и пусть Аллах субханаху ва тааля защитит честь посланника Аллаха от каждого, кто очерняет его белое имя. Аминь. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.